Сәлем дуслар! Тадмус ТВ телеканалының эфир кеңлегендә мин Рената Тей. Димәк, шоу-біз тапшыруын башлар вакыт. Татар эстрадасының яңалыкларын белим дисәң, бездән аерылма. Татар эстрадасының легендар җырчысы Салават Фатхетдинов Instagram белән актив куллана. Әле узган атнадагына җырчы аккаунтында якынча 3-4 видео урнаштырды. Үзенең тиеннәрен ничек ашатуын, аларның ниләр эшләвен төшереп кертсә, видеоларның берсендә җырчының гаилә әгъзаларын да күреп була. Салават Фатхетдинов тормыш иптәше Ләйсән ханым һәм оныгы Җәннәтнең карлыган җыеп утыруларын да видеога төшерә. Видеода күренгәнчә сабый җимешләрне бик чиста итеп җыя. Kızım, jiyasın mı? Jiyasın mı? Молодец. Җырчы исә моңа куана гына, дәү әтисе белән дәү әнисенә булыша дип җөпләп куя. Рамил Шарапов җәй айлары дип ял итеп ятмый, иҗатын гөрләтә. Артист берничә яңа җыр яздырган һәм "Эх, бу сөйләрем" композициясенә клип төшерә башлаган. Ләкин клипның сюжетында, идеясында Рамил әйтмәде. Бик тиздән Тадмус ТВ-дан күрерсез, сабырлык кирәк туганнар дип шаяртты ул. Без сабыр гына көтик. Ә Рамил тизрәк клипын төшереп бетерсен. Уңышлар аңа. Ләйсән Гыймаева белән Булат Байрамовның 3нче кызлары Зәйнәп көн үсәсен төн үсә. Кызчыкка инде 1 яшьтә 2 ай булган. Бу хакта җырчы үзенең Instagramында хәбәр итте. Алай гына да түгел, Ләйсән бәләкәчнең ничек үсүе, аңа нәрсәләр ашатуы хакында да язган. Зәйнәпкә сау-сәламәт булып, әти-әнисен шатландырып яшәвен телибез. Татар эстрадасының танылып килүче яшь җырчысы Миндияр Шаймарданов TMTV Production коллективы белән "Болытларга яздым исемеңне" җырына клип төшергән. Клипның режиссеры Лилия Кадырова белдерүенчә, съемкалар бик җиңел һәм рәхәт уза. Чөнки актерларга башка рольгә керергә кирәк булмады. Алар һәрберсе тормыштагы чын ролен башкарды дип белдерде ул. Клипны карыйсыгыз киләдер инде. Хәзер бер өлешенә тукталырбыз. Бүгенге репортажда Салават Миниханов һәм Гүзәлемнең яңалыкларын белербез. Ә җырлы гаиләнең яңалыгы бар. Белми калган булсагыз, Байбулат сезгә аны хәзер җиткерер. Салют, дускайлар! Татар шоу-бизнесында төрле яңалыклар туып кына тора. Шундыйларның берсе барыбызга да таныш булган пар Салават Миниханов һәм Гүзәлем гаиләсендә. Җырлы гаилә иҗаттан тыш эшмәкәрлек белән дә шөгыльләнәләр. Бәлки эшмәкәрлектән тыш җырлап йөриләрдер, ансы безгә мөһим түгел. Шоу-биз командасы бүген монда Минихановларның кибетләре ачылышында. Менә шунысы мөһим. Кызыктырдымы? Әйдә, безнең белән. Кызлар, ханымнар, туташлар, исәнмесез? Ничек кайфләрегез? Бик әйбәт. Сезнеке ничек? Бик әйбәт. Нәрсәгә дип килдегез монда? Әйтегез әле. Ачылыш карага, яулыклар алырга, Салават белән Гүзәлемне Алдыгызмы? алдык бик матур. Сез махсус монда, шулаймы? Сез махсус монда бу яулыкларны алырга дип килдегезме? Яки инде очраклар авышта гына эләктегезме менә шушы ачылышка? Мине иптәшем чакырды. Сез белеп килдегезме? Әйе, белеп Instagramны карап барабыз. Аңа электә әле беләйтегезме бу яулыклар турында, шарфлар турында алганыгыз бар идеме? Бар иде. Ишеткәнегез бар алайса бер турындаймы? Әйтегез әле, Тадмус ТВ каналы турында ишеткәнегез бармы? Әлбәттә. Шулаймы? Нинди тапшырык карыйсыз? Шоу-биз. Әйе, сез? Шулай, шоу-биз. Вот, рәхмәт. Уңышлар сезгә. Апа, сез аласызмы соң? Ола мен инде алганымда бар. Сез гомумән менә
Түнде алганым бар, алып кайттым. Сіз ғұмы Минихановлар ижаты білән қызықсанасыз? Біз бик яратабыз. Қайсын көбірек яратасыз? Икісін бір тигізді. Исім бір тегіз, ме? Бірер жылы сөз айтасыз ма аларға камераға қарап мұна? Әйтем, әлбәттә, эшләрендә уңышлар. Ижад чишмәләре сайыкмасын, гел артып торсын. Балалары сау сәламәт булып үстерсеннәр, бер белән генә калмасыннар. 2-3 хәзер артистларда бит инде шундый традициягә кирип бараймы? Күбрәк булсын балалары һәм эшләрендә зур уңышлар. Мен сізге өсті білесіз нәрсе деп кін айтам? Амин деп кін айтам. Рахмет. Мұнда шухалы кіші көп, шухалы түрлі қызықлы кішілер. Міне, исәрміз сапалар, неше қалларыңыз? Әйбет. Әйтме, міне қысқалықта асталық, міне шой. Тез дейіп кіна жауап берілер бізге. Міне мұнда біздің бір абайда бар әлі. Абай, исәрмісіз нешеп қаштығыз бізден? Аллаға шүкір. Альхамдулилля. Нешеп қаштығыз бізді көргәч? Амин, шылай болсын. Әйтіңіз әлі нәрсеге келдіңіз? Шушы халықны көріп келдіңіз ме? Яки біліп келдіңіз ме? Міне келін мұнда біздің. Келін яулық алырға келдіңіз не лайса? Ішлей міне? Все. Біз алайса бір тирада қойнеміз екен, бір қосанда қойнеміз екен, не ме? Все, аңладым, ярар. Достар, мұнда әллән инде кішілер ерей. Міне, мәселен, менім адаш, міне, мәселен, міне, мұнда, келелі. Можно, хатым білән? Булат Лейсен, Булат абай Лейсен апа деп айтабыз. Нешік хәлләрігіз? Әйбәт, Аллаға шүкір. Әйді, сіметен алып барышы тегі, ұзынырақ сөйле енді, зағырақ сөйле. Аллаға шүкір, әйбәт. Зағырақ қылды ма? Сіздің хәлләрігіз нешік? Әйбет, Аллаға шүкір үзегізге. Сендей олы қаласың, что ли? Қатынға несіне. Тюрбаннар, шарфлар. Нар әйе, міне, кебет ашылышына. Енді өзіміздің коллегаларынға, оларны құтлап, оларға хайырлы сәғатта деп әйттерге деп келдік. Башлангычларыбыз уңышлы булсын деп әйттерге келдік. Хамиде бір оңайдан келген. Енді яулықлар алғаблық, достар, сіз де келегіз, яулықлар аларға, Гүзәлем Салаваттан, рәхим етегіз. Сен бір сөз істейсің бе? Менде инде Гүзәл белән Салаватны шушындый менә яңалык. Бит инде бу безнең теге Татар эстрадасы өчен әйе, чын күңелдән котлыйм. Сатып алучылары күп булсын. Эшләре уң барсын һәм шулай иҗатны онытып бетермәсеннәр. Матур җырлар яздырсыннар. Ансы да мөһим. Рәхмәт. Да, білесіңіз, біздің көршілер жиылған. Салават білән Гүзәлем біздің көршілер. Сіз біздің поселок бойынша көршілер. Шоңа күрә көршілерге тағын бір қатқан нәрселем. Оңышылар, яулықларығы зоң болсын, ижатығы сайықмасын, еме? Тайым ТВ каналын қарағыз, еме? Ура! Рәхмәт. Қызлар, сәлемнәр. Шик хәлләрігіз? Да, ұялмағыз енді, нормально сөйлешік. Нешеп келдіңіз мұнда? Гүзәл янына келдік. Гүзәл янына? Бұлай, яулыға ара түгіл, просто Гүзәлем янына ғана, ема? Бір яулыға аласыз мұсың? Точно ма? Бүгін түгіл башқа күн. Нәрсеге? Все аңлашылды. Алайса, мен әйтіңіз әлі ғұмын, нешік Минихановлар ғалесіне, нешік қарайсыз? Мөнәсәбәтігіз? Бик яхшы қарыбыз. Жырларын тыңлайсыз ма? Тыңлайбыз. Нендей жырларын білесіз? Бұл бит Гүзәлемнікі гіне? Икісінікі бірге? Мен нетем болышам сізге. Әйтім ме? Мына мен аныттым енді қазір. Гүрләп керек яшырге. Гүрләшіп яшигәлі. Нешігәлі ол теге. Ұтсыларыны бәқіт ұятығәлі. Әйді бірге. Шатлықларын атыянып. Бірге әлшіпға. Гүрләшіп яшигәлі. Вот, все, сізден вообще сіз жыршып шыға сізден. Сіз консерваторда оқыдығы, что ли? Да, все. Ярар, оқуғызын дәуам етіңіз, яулықлар алығыз, оңышлар, ема? Достар, татар эстрадасында, татар шоу-бизнесында бүтін жыршыларны бизендіруші, мына шушы, мүлайым тұташ бұлайынды ол, Диләрә, Минихановларны шушындай бейрамлары білән құтлайым, вақиғалары білән құтлайым дейді, рәхим етегіз. Салават, Гүзәлем. Мин бик шатмыз шундый кибетегез ачылганына. Кибетегез бүтін ил бойынша ачылсын, дәвамлы һәм уңышлы булсын. Амин, шулай болсын, сізге шулай оңышлар, еме? Өзіңізге рахмет. Рәхмәт. Достар, рәсми рәвештә ачылу башлана, барысын да үзегез карагыз.
Достар, ниһаять, безнең әлеге бүгенге бәйрәмнең төп сәбәпчеләрен дә мин тотып алдым. Гүзәлем, Салават, ничек кәефләрегез? Кайфлар күтәренке, бүген җомгалар мөбарәк булсын. Минеке дә бик әйбәт. Синеке бигрәк тә әйбәттер инде, диме? Әйтегез әле, менә бу хыялны чынга ашыру өчен якынча күп вакыт китте. Без инде бер еллап булгандыр инде әйбәт. Чөнки без инде бу магазинны ачарга планлаштырганда, Гүзәлем әйтте инде, Казанның үзәгендә ачасым килә диде. Һәм инде шуннан без эшебезне башладык. Biz ярты ел уйлап бирдек, андан соң ярты ел әзерләндек. Чөнки әйтәсем килә сәүдә үзәгенә керер өчен монда бик күп эшләр эшләргә кирәк. Анда теләсә кемне кертмиләр һәм инде без матур итеп презентациялар ясадык. Аннан соң шушы островларны ясадык. Куча документов дип әйткәндә инде. Вот иншалла бүген ачып җибәрдек. Гүзәлем, синнән күпләр сорый, яулыкны ничек бәйләү ысулы бармы синдә дип. Менә ул синдә бармы? Ул бездә дә бар. Менә алга таба без хәзер барыбыз да бергәләшеп карап китербез әлеге ысулны. Бу эшне оештыру буенча иң күп шөгыльләнгән кеше кайсыгыз булды? Булсын инде Салават. Бу риторический сорау иде, мин аны белә идем инде, шулай да сорарга булдым. Мин ни йөрмим хәр нигә фитнес-центрга. Син бит сухны тотып кара әле. Всё. Ул безнең генеральный директор, администратор, маркетолог, в общем, все вместе. Грузчик самый. Сатучы булса, полный фарш була инде. Самый главный грузчик. Әле зарплатасы түләгән юк әле, сөйләшәсе бар әле. Әле нидә водительләр син алып кайту, алып бару шәй. Ансында мин эшлим. Но иң зур эшне ул эшли, чөнки ул минем баламны карый, төннәр йокламый. Шуңа күрә мин бөтен эшне эшләргә әзер. Самый главный бала белән шөгыльләнсен, тәрбияләсен. Гомум исәп буенча Гүзәлем җиңде. Җиңүче, әлбәттә җиңүче. Хәзер инде бөтен генә түгел, менә күпчелек тамашачы түгел, монда инде бу очракта сатып алучы була, шулаймы? Сатып алучыларны кызыксындырган сорау, акцияләр, ташламалар буламы? Әлбәттә була. Без монда акциялар гына түгел, без монда бүләкләр дә әзерләдек. 1500 сумнан башлап, менә кемнәр яулык сатып ала инде. Бүген йолдызлы визажист бездә кунакта Диләр Замулдинова. Ул мейкап бүләк итә безнең клиентларга. Ул визажистны былай гына тотып булмый. Мин аны махсус чакырдым монда, чөнки ул безнең бөтен татар эстрадасын бизәп тора торган шәхес дип әйтик инде. Һәм безнең бик күп бүләкләр әле менә бик күп сораганнар иде, намаз уку келәме, без аны бушка таратабыз инде, без аны махсус кызлар өчен генә ясаттырдык, чөнки бик сорадылар инде, миңа көндә язалар, сездә андай бер бармы? Ул интернетта бар инде, ләкин без аны шулай печатька чыгарырга. Без менә уже хәзер Instagramга гына куйган идек инде, менә 12 июльдән алып инде безнең барлык ниләрдә, магазиннарда була дигәчтен, безгә инде эшмәкәрләр дә шалтырата башлады. Салават, сез моны распечатать итсәгез, бездә сезнең белән берлектә, ну, шушыны эшлисебез килә диделәр. Шуңа күрә бу бик шундай яхшы старт дибез инде. Менә бу намаз уку тәртибе ул бүген генә буламы, яки инде менә гомумән Без аны бик күп тиражда чыгардык, ул инде ел дәвамында таратылачак дип әйтик инде. Ул сатылмый, ул буклет сатылмый, бушка бирелә торган. Менә минем әни карый хәзер бу репортажны. Ул монда килгәндә миңа әйтте, улым, миңа да берәр яулык алып кайт диде. Шуңа күрә миңа әнигә дип берәр матур, иң матурын сайлап бирәсең. Матурын сайлап бирәм сиңа. Сөйләштек. Даже можно менә бу бар бит, шундый розовый. Сез беләсең, без юкка гына
Ошондон биз шариклар шундый төстө, шуңа күрә хәтта микрофонның помпушкасы да шундый алдык. Без шарикларны балаларга таратабыз. Шуңа күрә моны да берәр бала. Моны алып китәсеннәр инде мөһиме. Яра без һаман теге эш буенча эш турында сөйләшүне бераз гына туктатып торыйк. Үзегез ни хәлләрдәсең? Мәдинәкәй кайда? Нишли? Үсәме? Аллага шөкер, әни кайтканы бу көннәрдә. Ул хәзер өйдә рәхәтләнеп, әни белән алар уйныйлар шунда, ашыйлар, эчәләр. Монда инде киләсе килгән иде, ләкин әни мине айтты инде, ана кеше күп була, нитмә, интектермә баланы дип, шуңа күрә алар алып өйдә калдылар. Мин рәхәтләнеп йөрим, в общем. Мин инде бер әйберне әйтеп китәсе килә. Гүзәл бит инде мин теге төнне кайтам, теге иртәрәк эшкә чыгып китәм. Гүзәлем Мәдинә белән икенче бүлмәдә. Ләкин алар иртән керәләр минем бүлмәгә. Ул бит Мәдинә сәгать 4-тә 5-тә уяна торган бала бит. Керә бүлмәгә, мин болай уянып китәм, имана Hadi yılmayı bişirer şunda ipgil uyanıp gidesin şunday rəxət. Самый лучший будильник. Самый лучший. Мәдинә җырга тартыла башладымы әле, иҗатка тартыла башладымы? О, аның тавышы шундай. Мощный шундай. Безнекенә дә ошамаган ниндидер теге индивидуальлек аңарда бар. Беләсезме, менә без теге сезнең белән репортаж эшләгән идек бит теге вакытта, хәтерлисезме? Шунда Салават бик матур җыр җырлады. Миңа ул бик ошады. Минем бейбе Мәдинә дип месең. Менә шундый моңлы әти әнисе булганда ничек җырга тартып аласың, шулаймы? Менә иҗат турында башлап җибәрдек. Үзегезнең иҗатыгыз Гүзәлемнең җырын мин радиода ишетәм, һәр даим ишетәм. Язмышым яр дигән җыр, шулаймы, бик матур җыр. Салават, синеке качан була? Юк, мин без ничек эшлибез? Мин радиога бер җырны бирдем. Бу җырны әйләндерә башлагач, аны бит теге тамашачы 67-тә икән. Димәк, прикольный җыр, әйбәт. Мин бу җырны бирдем дә карыйм. Что-то мине берсе 67 итми. 67 мен айтам, слушайте, мен айтам, похоже, бу җыр теге актуаль түгел бикән. Шуңа күрә мен айтам, алып куйгыз ул җырны, икенче җырны бирәм. Шуңа күрә һәр мен бер мощный бер җыр яздырдым. Алла теләсә. Көтәбез, яме? Көтәбез. Хәзер инде иҗаттан бераз гына тайпылып, сез бит инде безнең күршеләр, шулаймы? Ничек сезнең йортыгыз, төзелеш эшләре барамы? Әлхәмдүлилләһ, ут бар. Су бар, газ бар. Сездә бармы? Бездә бар. Бездә кич белән бетә башлый уже ул. Сездә шулаймы? Бөтенесе дә там сибә. Ләкин Миниханов Салават. Подойдите, пожалуйста, к камере. Миниханов, все сразу меня посмотрите. Все в порядке. Если вы меня слышите, если вы меня слышите, значит, вы и есть сопротивление. Фантастика карарга яратам просто. Ут бар, су бар, газ кергән, иң мөһиме шул име. Минем шундый сорау бар, кайчан кунакка чакырасыз шоу-биз командасын? Әзерләнәбез инде, әзерләнәбез. Менә безнең инде әзрәк кенә йортта теге тәртип кирде. Залга әле мебельләр алынмаган. Булсын әйбәт нәрсә. Кухняда утырабыз. Кухняда утырабыз. Яисә теге идәнгә матур итеп җәябыз да шунда утырабыз инде. Вот. Но шакырга кирәк, потому что без аларны шакырабыз дигән, алар безне тагын бер тапкыр күрсәтәләр. Мине дә чакырсагыз була. Күршеләр, иң нинди кешеләр? Шуңа күрә килеп бераз гына бакча эшләрегездә булыр. Гомумән монда творческий онда күршеләр. Вәли беләсеңме инде Казан егетләр. Исламия Мәхмүтова. Әйе, шулай ук инде Гөлназ, Салават һәм Гүзәлем Минихановлар бар минем өчен. Әйе. Вот, монда безнең нормальный мәхәллә җыела. Алайса без теге оешып поселок белән концерт оештырсак та була, әйеме? Әйе. Сезгә тагын бер кат уңышлар, Салават, Гүзәлем, иҗатыгыз саекмасын, шушындай эшләргә һаман гөрләп барсын, үзегез шикелле. Гөрләшеп яшик әле, яме? Гөрләшеп яшик әле, әйе. Рәхмәт бик зур шулай килгәнегез өчен, вакытыгызны табып, без шоу-бизны бик яратабыз. Рәхмәт сезгә. Ура! Бүгенгә яңалыклар тәмам. Мин Рената Тей, барыгызга да күтәренке кәеф теләп, саубуллашам. Пока.